الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين قال عليه الصلاة والسلام الحلال ما أحل الله في كتابه والحرام ما حرم الله في كتابه وما سكت عنه فهو مما عفا عنه ينبره صلى الله عليه وسلم هت. حلال قول الله أوزنك كتاب حلال إذ كنسلان أحرام Ул Аллах үзенең китабында харам кылган нәрсәләр. Ни турында Аллах дәшми калган булса, бу гафу ителә, ягъни рөхсәт ителгән дип санала. Әгәр Аллаһның китабы яин дис сүннәт сүзе үзегенә килә икән, алар ике мәгънәне аңлатыр. Ягъни китап сүзе килә икән Аллаһның китабы. Димәк бу китап һәм пәйгамбәрбезнең сүннәте. Сүннәт сүзе килә икән, димәк ул китап һәм

Аллоһның китабында нәрсә халал ителгән һәм пигымбарыбызның sünнәтендә нәрсә халал дигән, димәк бу халал. Һәм Аллаһның китабында һәм пигымбарыбызның sünнәтендә нәрсә харам ителгән, бу харам. Һәм ни турында Аллаһ дашми калган булса, бу гафу ителә. Ягъни рөхсәт ителә. Көп кишләр бутый. Көп кишләр бутый дөнья мәселесен һәм шаригать мәселесен. Дөнья мәселесен һәм шаригать мәселесен Dünya meselesinde ki ашау, aşağı, eşyu, kiyinu, уйнау, uynau, kayada olsa baru, kuruşu, ham başkası, ham başkası. Niye diye dünya o meselede bu masın? Gıbdetten kala. Bar nersa da rıxsat etmeyen. Kişiye bar nersa da rıxsat etmeyen. Men bu sözlerin manası şundey. Ni turunda Allah dersmi kalan bolsa bu gafuydu yani rıxsat Allah диган нәрсәләрдән кала. Аңадыгызмы? Дөнья мәсьәләсендә килгәндә ни генә булмасын кешегә бар нәрсә дә ярый. Бар нәрсә дә ярый, иллә һәм Мәсәлән. Мәсәлән. бар нәрсә дә ярый. Бортик Аллаһ дигәннән кала. Ә Аллаһ нәрсә диде? Барлык исәп кеш ишимлекләренә. Барлык исәп кеш ишимлекләренә. кешенең кешенин тенине гомрине зиян китратан ишмитар. Аннан кала бар нәрсе бар нәрсәдә рухсатилдан. Хам шулай ук нинди генә мәсьәләгә кагылма, дөнья мәсьәләсенә бар нәрсә кеше ярас белән. Бар тик Аллаһ тәгә мәсьәләдән кала. Ләкин, ләкин гыбадат мәсьәләсенә килгәндә, гыбадат мәсьәләсенә килгәндә, Аллаһка гыбадат кылу мәсьәләсенә килгәндә кешегә бар нәрсә тыелган. Кешегә барлык гыбадат та Бар Allah Аллах кушкан гибадаттан кала, хам bu бу гибадатны башкарга тиешбез. Ничгана пигамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям башкарган. Аңгадыгызмы? biz Яни без дөньяви мәсьәләсе мәсьәләдә безгә бер нәрсә дә рөхсәт итәләр, ләкин гыйбат Аллаһ дигәннән кала. Ләкин гыйбадат мәсьәләсендә безгә нинди дә уйлап Яйнде Аллах кушкан гыйбадны үзе бизчә башкарырга рөхсәт ителми. Аңладыгызмы? Мына мисал китерәбез. Аллах безгә 5 намаз әмер итте. Фарз намазы, биш намаз әмер итте. Иртәнге намаз, өйлә намазы, икенде намазы, ахшам намазы һәм иша ахырга ясту намазы. Иртәгә бер кеше әйтә ди: биш намаз бит әс, мин Аллаһка якынаясым килә. Шуңа мин җиде намаз укыйм" ди. Тагын ике Будырыс булма. Юк, чөнки Аллаһ моны әмер итмәде. Аллаһ бары тик әмер итте 5 намаз. Әгәр руҗидә намазы укыса, ул өзине гынахола. Гынахола һәм Аллаһ ханым бу ике намазын кабул итми. Һәм икенче шарт дидек, пәйгамбәрбез ничек башкарган моны? Бу гыйбатна. Кеш шулай башкарган тәкъдирлек. Икенче бер кеше әйтик, Аллаһ безгә әмер итте, эртенге намаз, Аллаһ безгә намаз. Һәм бу кеше шулай ук биш намаз укый, ләкин бу намазны үзенчә укый. Пәйгамбәрбез безгә ничек өйрәтте, ничек күрсәтте түгел, пәйгамбәрбез ничек укыган авай укымый, ә үзенчә укый. Ләкин биш намаз укый, Аллаһ биш намаз әмер иткән. Мәсәлән, ир, иртәнге намазны 2 ракаат урына 4 ракаат укый. Зуһр намазын 4 ракаат урына 3 ракаат укый. Һәм шулай шулай һәм башкасы һәм башкасы. Моның гыйбаяты кабул кыламы?